Kızlar malайlar, keyifleriniz nişik? Yalarınız nişik üte? Keyifler şəpmi? Tezrək ekranlar yanına keligiz. Yalarınız tağında көңеллерәк bulsun için min sizge әкият silim. Tatar халык әкияты ул. Burun zamanlarda bir ir bilen hatın yaşaganlar. Alarның 5 ulları bulgan. Günlerden bir günne alarның әтиләре туган илен яклап яуга киткән. Һәм сугыш кырыннан кире әйләнеп кайта алмаган. Ялгыз ана 5 малайны үзе генә тәрбияләп үстергән. Улларым дигән ана егетләрне үз янына чакырып алган. Мин сезне үстердем. Хәзер инде үз көнегезне үзегез күрегез дигән. Без дигәннәр егетләр, үз көнебезне үзебез күрер идек. Акчабыз юк бит әни. Син безгә берәр генә бирте булса да алтын бир. Алтын бирәм дигән ана. Bir birtik түгел, 1000 birtik. Тик ул алтыннарны әтиге җыеп куйган иде. Аны үзегез эзләп табыгыз. Табабыз дигәннәр егетләр. Әнә дигән ана. Ташлытау белән Карлытауны күрәсезме? Шул ике тау арасындагы киң басуны күрәсезме? Шул басуга әтиегез алтын биртекләрен күмгән иде. Эзләп табыгыз шуны. Басуның җирен казыгыз. Жин сызганып, тир сыпырып эшләгез. 5 егет 5 сабан белән җирне сырып чыкканнар. Аннары кәсләрне ваклап, тырма белән тырмалаганнар. Алтын биртекләрен тапмаганнар. Шуннан егетләр бик күңелсезләнеп, әниләре янына кайтканнар. Әни, бер генә дә биртек алтын тапмадык дигәннәр. Bir шылмагыз улларым дигән ана. Табарсыз алтыннарны. Әнә бурадагы бодайны илтеп шәшигез дә. Кыз көне бодайны ургач, камылын йылкырсыз. Бодай тамырына алтын биртекләре эләгеп чыгыр. Егетләр әниләре әйткәнчә эшләгәннәр. Будай мул унган, аны урганнар, сукканнар. Китерегез әле миңа игенне дигән ана. Егетләр әниләре алдына капшык игенне китереп куйганнар. Ана кызгылт сары биртекләрне ушына алып караганда улларына әйткән. Әтиегез җиргә күмгән алтын биртекләр, менә шулар инде улларым. Сез аларны эзләп таптыгыз. Инде хәзер үзегез дә кем итә алырсыз дигән. Егетләр бер-берсенә караганнар да бәхетле елмайганнар ди. Хезмәт төбе хәзинә дигәннәр бабаларыбыз. Шуны онытмагыз дуслар. Бүгенгә сау булыгыз.